Әйдә язмыш бер сөйләшик әле. Үткәннәрне искә алыйча. Бар сагышны еракларга куып, яраларга тозлар салмыйча. Үткәннәрем инде артта калды. Төзәтеп һәм булмый кайтарып. Киләчәктә мине ниләр көтәр? Бирче язмыш миңа аңлатып. Бүгенге көн минем шундый матур. Иртәгә син килә беләсем. Сине тыңлап язмыш юлларыннан бер хатасыз килә үтәсем. Юк шул язмыш, юк шул синнән җавап. Күпме генә сорау бирсәм дә аңлап булмый. Узып булмый сине. Алдан исәп корып йөрсәм дә.